Hayırlı kеш, тур эфирда оңқар чарылышы сіздің білен Рузель Мингалимов. Алғатава бүгінгі тіп темалар хақында. Барыбызда исен сау, біз күзден шиповник атвары ішеміз. Карантин тамам, шолда грипп һәм кискен тын юллары ауруы сезонына нәтижелер ясадылар. Біз инде иратлар сезне бәхетле итәр өчен кулыбыздан килгән һәр нәрсәне эшләргә әзербез. Иң изге теләкләр, шәһәребезнең күренекле шәхесләре гүзәл затларыбызны бәйрәм белән котлый. Бәйрәм алдыннан теләкләр чынга аша. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары имин булмаган гаиләләргә бүләк белән килде. Һәрдә уланса, там да сине беркем дә белми. Нәрсәләрдә алар сиңа. 5 көн дәвамында аншлаг Чаллы татар драма театрында язмыш сынау әсәре сәхнәгә куела. Бүген грипп һәм кискен тын юллары авыруы сезонына нәтижелер ясадылар. Шәһәрдә барлыгы 30 мең кеше авырды. Шуларның күбесе балалар. Хәзер зарланучылар саны кимегән. Сезон вакытында таипларга көн сайын 7 мең кеше мөрәҗәгать итсә, бүген исә аларның саны 1 мең ярым гына калган. 1 марттан шәһәрдә карантин туктатылды. Эпидемия вакыты январь азагы февраль башына туры килде. 500-гә якын кеше пневмония белән авырган. Бу узган ел белән чагыштырганда 100%-ка диярлек күбрәк. Чаллыда дуңгыз гриппы белән 50-дән артык авыру очрагы теркәлде. Авыручыларның берсе дә прививка ясатмаган булган. Вакцинация ясатучылар исә бу чорны җиңел кичерде ди. Безнең семьябызда беркем дә ширләмәде. Туганнар арасында да, иптәшләр арасында да. Барыбызда исән сау, біз күздән шиповник атвары ішәбез. Эпидемия вакытында минем туганнарым һәм мин без ширләмәдек. Biz grip белән ширләмәдек, чөнки безнең гриппка каршы прививкабыз бар иде. Якыннарым, туганнарым беребез дә авырмадык. Шәһәр буенча карантин бетерелде, әмма әлегә йогышлы авыруларын дәвалау хастаханәсендә режим саклана. Пиковый порог по гриппу пройден. Грипп буенча югары бусаганы уздык, әмма ОРЗ һәм грипп белән авыру дәрәҗәсе әлегә югары кала бирә. Шуңа күрә пациентларны изоляциялау принцибыннан баш тартмаска булдык. Бүген төнлә Шамил Усманов һәм Пушкин урамнары киселешендә көнкүреш химия товарлары белән сәүдә итүче киоск янды. Ул 6 квадрат метр мәйданны биләп торган. Хәзер сәбәпләрен дознавательләр ачыклый. Шәһәрдәшләр сөйләве буенча биредә фанфуриклар сатылган. Шуңа күрә әлеге вакыйга эшмәкәр өчен көенеч булса, якын тирәдә яшәүчеләр өчен сөенеч булды. Исегезгә төшерәбез, кышның соңгы көнендә Наил Магдиев фанфуриклар сатылучы барлык киоскларны юк итәргә 2 атна вакыт бирде. Кечкенә шешәләргә тутырылган этил спирты сатучы алачаклар саны 100-гә якын. Әлегә аларның яртысы да юк ителмәгән. Ирләр генә булды. Ширатлап, нептик эчә торган кешеләр дип әйтим инде. Шулар гына гел бу ларек янында булды. Бытовой химияны алган кеше бер хатынны күргәнем юк күпме. Вот монда йөрим көн сайын иртүкшкә кич игә. Кешеләрне отравиттеләр бит. Күп кеше монда бу магазинда эшләм, камерадан күренә. Очередь тұрып алалар үшін. Хатын қызлар, мужиклар келелер үшін. Язның иң матур бәйрәмнәренең берсе 8 март якынлаша. Бүген халыкара хатын кызлар көне уңаеннан орган залына гүзәл затлар җыелды. Алар Чаллының танылган шәһәр үсешенә зур өлеш керткән кешеләр. КАМАЗ хезмәткәрләре, беренче төзүчеләр, мәдәни хезмәткәрләр. Алар өчен иң матур сүзләр яңгырады, җыр-биюләр бүләк иттеләр. Бәйрәм теләкләрен шәһәр мэры Наил Магдиев та җиткерде. Самые красивые женщины, самые успешные женщины, самые целеустремленные и отважные женщины живут и работают в нашем славном городе Набережные Челны. Гүзәл затларыбызга шәһәрнең күренекле шәхесләре дә үз теләкләрен җиткерә. Бәйрәм уңаеннан тәлгәш-тәлгәш теләкләрне кабул итеп алыгыз. Күбегездә гел яз булсын. Тынычлык булсын. Хатын кызга тынычлык, иратка да инде, хатын кыз беренчедән кайгыра, беренчедән интигә ул тынычлык булмаганда. Шуның өчен без сезгә чын күңелдән бәйрәм белән тәбрикләп, исәнлек, саулык, озын гомер, гел дә шулай булып калыгыз, матур, сикемле. Эй, хатын кыз, сүнәр иде тормыш, әгәр син булмасаң дөньяда, үтеп китәр гасыр, дәвер. Нәфислеген синең өр-яңа. Һәр вакыт шушылай гүзәл булып калыгыз, тырыш булып калыгыз. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, рәхмәт барысы өчен дә. Хөрмәтле ханымнар, туташлар, сеңелләр, апалар, сезне барыгызны да иң гүзәл бәйрәм 8 март бәйрәме белән тәбрик итәм. Җаннарыгыз һәр вакыт тыныч булсын. Якты дөньяларда сөеп, сөелеп яшәгез. Без инде иратлар сезне бәхетле итәр өчен
Қолыбыздан келген һәр нәрсәне эшләргә әзербез. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары бәйрәм алдыннан гаиләләргә тикшерү белән түгел, бүләк бирер өчен килде. 4 кыз тәрбияләнүче гаилә кайчандыр имин булмаганнар рәтендә булса, бүген биредә дустана мөнәсәбәтләр хөкем сөрә. Тормышта хатын-кыздан күп әйбер тора ди инспекторлар. Киләсе сюжетны карап, моңа тагын бер кат инанасың. Мои цветы. Спасибо Вас огромное. поздравляем 8 марта. Спасибо. Желаем, чтобы дети вас радовали, вы их радовали, хорошо за ними смотрели, воспитывали. Ирина Майорова күп балалы әни булса да чәчәкләрне бик сирәк ала. Әлегә ул 4 кызны үзлегенә тәрбияли, әтиләре тиздән төзәтү колониясыннан кайтырга тиеш. Элек олы кызлары белән аңлашылмаучанлыклар килеп чыккан, шуңа гаилә имин булмаганнар исемлегендә иде. Хәзер барысы да тәртиптә, кызларны тәрбияләү җиңел булмаса да уңыш җимешләре сөендерә ди ана кеше. Помощницы растут, очень помогают. Алар минем ярдәмчеләрем, булышалар, бер-берсен карыйлар, кайчакта үзара гәпләшеп алалар. Нигездә барысы да яхшы, мин канәгать. Айына 5 килограмм фарш, 40 килограмм бәрәңге. Гаиләдә ашамлыкларны исемлек буенча алалар. Конфет, шоколадлар ала башласаң, акча җиткереп булмый. Инспекторлар алып килгән тортка кызлар бик сөенде. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре уенчыклар, кием-салымнар да бүләк итте. Шулай да өйгә ират кулы җитмиде Ирина Майорова. Башланган ремонтның ахырына да чыга алмыйлар әле. Потихоньку начинаем делать ремонт. Әкренләп ремонт ясыйбыз, әмма авыр бирелә. Я бер җирдән сүтлә, я ишек килеп төшә. Балта астасы чакырырга яки танышлардан ярдәм сорарга туры килә. 2 бүлмәле малосемейкада йоклар өчен бер диван гына, карават юк. Ирина Майорова кечкенә бүлмәгә тартмалы 2 катлы карават алырга хыяллана. Әмма әлегә гаилә бюджетында мондый акчалар юк. Тәрәзәне алмаштырырга кирәк. Әгәр халык ара хатын-кызлар бәйрәменә күп балалы гаиләгә ярдәм кулы сузарга әзер кешеләр булса, безнең редакциягә шалтырата ала. Шәһәрдә 600-гә якын гаилә балик булмаганнар белән эшләү бүлегендә исәптә тора. Төп сәбәп әниләр алкоголь куллана, балаларына тиешле дәрәҗәдә тәрбия бирә алмыйлар. Инспекторлар гаиләнең иминлеге күбрәк хатын-кызга бәйле ди. Бу бәйрәм 8 март алдыннан мин телим бу әниләрне тәбрик итәргә. Бу әниләр бүтән аракы, пиво эчмәсеннәр иде, үзләренең балаларын карасыннар иде. Шулай ук мин телим аларга сәламәтлек, уңышлар телим и благополучие. Кайчакта тормыш авырлыклары көчле хатын-кызларның да канатларын сындыра, әмма төзәлергә мөмкинлек биргәч, уңай нәтиҗәләр сөендерә. Күпчелек хатын-кызлар балалары хакына тормышларын яңадан башлый. Гүзәл затлар үзләренең төп ана булу бурычын онытмасын иде ди инспекторлар. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. 8 мартка Чоллы Татар дәүләт драма театрында бүләк әзерләде. 5 көн дәвамында биредә аншлаг. Бу минутларда Зифа Кадырованың язмыш сынавы әсәре сәхнәгә куела. Шәһәрдәшләр бу вакыйганы күптән көтте. Әсәр зур тиражлар белән басылды. Китапны республика халкы да, читтә яшәүче татарлар да кулдан кулга йөртеп укыды. Театрда билетлар 5 көнгә дә сатылып бетте. Актерларның генераль репетициясендә хәбәрчебездә булып кайтты. Шәһәрдә уланса, там да сине бер кем дә белми. Белсәләр дә, алар сиңа кем. Әлеге әсәр үз эченә күп темаларны сыйдырган, монда хатын-кыз сабырлыгы, сынауларга дучар ителгән яралы язмышлар, шатлыгын да, газабын да үзенә сыйдырган, мәхәббәттә чагылыш тапкан. Бу әсәр республикада иң күп укылучы китап исемендә алган иде. Нәкъ шул сәбәпле танылган актер һәм режиссер Илдар Хайруллин Ркаил Зайдуллага сценарий язып бирүен сорый. Зифа Кадырова нәфис фильм стилендә яза, шуңа әсәргә нигезләнеп пьеса язу кыен булды ди сценарий авторы. Минең фикеренә фәлсәфәсенә хилафлык китермәскә тырыштым. Әлбәттә үзгәрешләр булды. Үзгәрешсез инде ул ничек тә булмый, чөнки сәхнә аның үз законнары сәхнәнең. Ләкин менә миңа аның идеясы шулай. Чөнки идея монда хикмәт нәрсәдә? Кеше һәм тәкъдир. Маңгайга язылганнан узып булмыйдыр бит. Артистларга да барлык образларны йөрәк аша уздырырга туры килгән. Бу рольне эшләгәннән соң тирә-яктагы кешеләргә инде минем хәллә дип әйтәсем килми, менә шушы мин уйнаган образ хәлендә калган кешеләрнең язмышына мин игътибарлырак була башладым дип әйтер идем. Инде Аллаһ Тәгалә безне шундый юлдан сакласын, алып калсын иде дигән теләктә калам мин. Әсәрнең премьерасы бүген мелодрама сәхнәдә 5 көн рәттән 8 мартка кадәр куелачак. Әмма билетлар инде сатуда юк. Тамашачыларны бастырыр урында калмады ди җитәкчелек. Актерлар җаваплы эш алдыннан дулкынлануын яшерми. Бәяне тамашачылар бирәчәк бит. Ошады дип тә ошамады дип бер сүз әйтеп булмый. Алла берсә тамашачы үз әйтеннән ошаган. Тилатын мактар, ахмак үзен мактар, инде шыртыйлы хатын мактар диләр. Шуңа күрә алдан кычкырган күкенең башы авырта. Аллаға тапшырдык.
Спектакльны шолда куйганнан соң артистлар язмыш сынауын 4 көн Балык Бистәсе районында куячак. Онда да билетлар тулысы белән сатылып беткән. Шолы тамашачылары кабаттан бу спектакльне апрель аенда карый алачак. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Редакция исеменнән сезне, хөрмәтле хатын-кызларыбызны, якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Исәнлек, саулык сезгә, көләч йөзле булыгыз һәм ирләрегез һәм балаларыгыз сезне һәрвакыт хөрмәт итсен. Белегез шуны, мәхәббәт барысындан җиңә. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз, эфирда Рузил Мингалин булды. Киләсе очрашуларга кадәр.